22 октябрь, Qozan, BRICS. Бүгін Татарстанда әлі бошланған шоқ тарихқа кіріп қалашақ деп форазланған саммит старталды. Исәмісіз, эфирда яңалықларының мақсус шығарылышы. Біз турыдан туры эфирда эшлейбіз. Бүгінгі программада нелер болашақ? Башладық. Qozanda BRICS саммитінің бірінші күні. Тәулік бойы дәрежелі қонақлар келе. Добро пожаловать, Нихау. Qozan аэропортында бүгін кімні тәмлі етіп шек-шек ашарға үйреттілер. Зур экраннар ашан инди дәулет башлықлары сәлемлі. Қойсы ел жетекшісі милли киімге үстінлік берген. Инзилә Хусейнова репортажында. Qozan Кремлінде ең жоғары дәрежедегі ұшырашулар. Позвольте мне вас всех сердечно поприветствовать в России, на этот раз в Казани. Владимир Путиннің ел жетекшілері білән ұшырашулары вақытында нелер хақында сөйлештілер. Гүлназ Сайфетдинова материалында. BRICS саммиты турында меңләгән журналист нәрсә һәм ничек сөйли? BRICS саммиты ул зур җаваплылык һәм зур мәртәбә. Беларусь, Кытай, Кыргызстан журналистлары вәкилләре белән сөйләштем, аралаштым. Казан Экспода урнашкан матбугат үзәгеннән Рания Абдрахманова. Татарстан күні бойы Россияда узучы зур саяси вакыйга үзәгендә яши. Бүгін BRICS саммитының бірінші рәсми күні. 200 дәүләт башлыклары, аларның вәкилләре Казанга килде инде. Кунакларны Россия президенты Владимир Путин күрешә, оралаша, делегациялар белән очрашулар уздыра. BRICS рухы шәһәрдәге мөхиттә сизелә. Саммит символикасы, кунакларны озатып йөрүче кортежлар, җитдилек һәм җаваплылык. Бу кадрларда Казан үзәгендә Кытай Халык Республикасы башлыгы Си Цзиньпинне ничек җылы итеп каршы алуларын күрергә мөмкин. Плакатларына Россиягә рәхим итегез дип язылган. Казанга BRICS оешмасына кергән 10 дәүләттән дә җитәкчеләр килә. Гомумән алганда 36 илдән делегатлар, 22 илнең башлыклары. Бүген төнлә Берләшкән Милләтләр оешмасы җитәкчесе Антонио Гутерришның килеп җитүен көтәләр. Рөстәм Миңнеханов шәкле очрашулар старт алуын хәбәр итеп үз социаль сәхифәләрендә башладык дип язган. Казан халык аэропортында иртәнге 7-дән сәгать саен чит ил кунаклары утырган самолетларны кабул итәләр. Көннең беренче ортысында күбесенчә BRICS оешмасына кергән илләрнең башлыклары килде. Аларны Рөстәм Миңнеханов шәхсән каршы ала. Ул Кытай Халык Республикасы рәисе Си Цзиньпинны, Һиндстан премьер-министры Нарендра Моди, Мисыр президенты Абделфаттах Сиси, Көньяк Африка Республикасы президенты Сирил Рамафоса, Эфиопия премьер-министры Аби Әхмәтне сәламләде. Инзилә Хусейнова репортажын карыйк. Добро пожаловать, Нихау. Кытай Халык Республикасы рәисе Си Цзиньпинне Рөстәм Миңнеханов кытайча Нихау дип сәламли. Ул татарча ни хәлләр дигәнгә бик охшаган. Кул биреп күрешәләр, Кытай башлыгының Казанга тәүге тапкыр килүе. Очень хорошая работа для подготовки саммита в Казани. Си Цзиньпин очкыштан төшүгә үк Татарстан рәисенә саммитны югары дәрәҗәдә оештыру өчен күп көч куйдыгыз дигән һәм безнең республикага күптән килергә теләвен әйтте. Я давно ожидал визита в вашу республику. Кунакка икмәк тәкъдим иттеләр, шәк-шәк белән сыйладылар. Кытай башлыгы әйтүенчә, мондый татлы ризык аларда да бар. Әлеге ил BRICS-ка нигез салучыларның берсе. Саммитка чакыруны да беренчеләрдән булып кабул иттеләр. BRICS оешмасындагы ичке тулайым продуктның 70% аларга туры килә. Кытай бик тиз үсүче икътисадлы ил булып тора. КНР җитәкчесе үзенең эш сәфәре буенча Казанга китеп барды. Рөстәм Миңнеханов самолет янында ук чит ил матбугатына кыска гына интервью да бирергә өлгерде. Ведущие мировые лидеры. Мир должен быть многополярным. Ул арада Си Цзиньпин Казан үзәгенә килеп җитте. Делегацияне монда бер төркем волонтерлар каршы ала. Алар кулларына Россия һәм Кытай флаглары, кытайча сәламләү сүзләре язган плакатлар тоткан. Һиндстан премьер-министры Нарендра Моди самолеттан төшүгә Рөстәм Миңнеханов һәм Илсур Метшин белән кул биреп исәнләште. Быелның җәендә Владимир Путин аңа Андрей Первозванный орденын тапшырган иде. Татарстан рәисе кунакны дәрәҗәле бүләге белән тәбрикләде.
Поздравляем вас с большой российской наградой. Нарендра Моди каршыларга килгән һәркемне үз традицияләре буенча аерым сәламләде. Ул безгә милли киемнән килгән, өстендә банди дип аталган соры төстәге жилет, курты паджама дигән күлмәк. Һиндстан БРИКС оешканнан бирле аның составында тора. Аларның икътисадлары да бик тиз үсештә. Үзенең социаль сәхифәсендә Моди Казан аэропортыннан беренче кадрлар белән уртаклашты. Тагын берничә минуттан Казан аэропортында гарәп телендә сөйләшүгә күчтеләр. Паласада Мисыр президенты Абделфаттах Сисинең самолеты күренде. Ул тукталышка бурылган арада без очкычның төрле язулар белән бизәлгән булуына игътибар иттек. Илнең гербы урнаштырылган. Ассаламу алейкум. Республика рәисе кунакны шәхсән каршылады. Әлеге дәүләт БРИКСка ел башында гына кушылган иде. 2022 елда Мисыр һәм Берләшмәнең башка илләре арасындагы сәүдә әйләнеше 31 миллиард доллардан артып киткән. Абделфаттах Сисине сыйлаганда Рөстәм Миңнеханов милли ризыклар турында сөйләргә өлгерде. Көн үзәге якынлашканда тагын бер дәрәҗәле кунак Көньяк Африка Республикасы президенты Сирил Рамафоса килеп җитте. Аэропортта аны Рөстәм Миңнеханов белән Фәрит Мөхәммәтшин каршыладылар. Көньяк Африка Республикасы 2010 елда БРИКСка кушылырга теләк белдергән. 2011 елда ул оешма составына алына һәм аның исеменә С хәрефе өстәлеп БРИКС була. Хәзер әлеге дәүләт Африка континенты ихтыяҗларын яклый. Шулай ук бүген Казанга Эфиопия премьер-министры Абий Әхмәт килде. Ул Нобель премиясе лауреаты, чит ил журналистлары аны дөньяның иң дәрәҗәле кешеләре исемлегенә керткән. Моның үз тарихы бар. Аның Африка континентында уртак чикне бүлү буенча хәрби низакны хәл итүгә керткән өлеше югары бәяләнгән була. Добро пожаловать в Россию. Абий Әхмәт Татарстанга хатыны Зинаш Таячу белән килде. Ул да танылган сәясәтче. Очкычтан төшүгә кызыл келәмдә рәсми затларны Рөстәм Миңнеханов белән шәһәр мэры Илсур Метшин каршылый. Рәис Зинаш Таячуга чәчәк бәйләме тапшырды. Эфиопия премьер-министры чәкчәкне тәмләп караса, хатыны икмәктән авыз итә. Казанга кунаклар кичке якта да килүен дәвам итте. Иран президенты Масуд Пезешкиянны кызыл келәмдә премьер-министр Алексей Песошин белән Илсур Метшин каршы алдылар. Аның Россиягә беренче тапкыр килүе. Масуд Пезешкиян чәкчәктән авыз итте. Аннан соң аэропортка Лаос президенты утырган самолет төште. Тхангулун Сисулит танылган дәүләт һәм сәясәт эшлеклесе. Аны Фәрит Мөхәммәтшин сәламли. Бүген Татарстанга килүчеләр исемлегендә Конго Республикасы президенты Денис Сассу Нгвесон да бар. Тагын бер дәрәҗәле кунак Фәләстин президенты Мәхмүд Аббас. РИА Новости агентлыгы язуынча, алар Владимир Путин белән очрашып, Газза секторында кан коюны туктату өчен нинди чаралар күреп булуы турында фикер алышырга җыена. Инзилә Хөсәйнова, Яңа Гасыр каналы. БРИКС илләре җитәкчеләрен Казан аэропортында һәм аннан чыгу юлында медиа экраннары аша да сәламлиләр. Аларда рус һәм инглизчә язмалар урнаштырылган. Дәүләт башлыкларының фотосурәте алышынып тора. Россия президенты Владимир Путинның БРИКС тигез хокуклы илләре булган дөнья төзелеше яклы дигән фикере урын алган. Шулай экраннарда Һиндстан премьер-министры, Көньяк Африка Республикасы президенты, Эфиопия премьерын һәм башкаларны сәламләүне күрергә була. Бүген көне буе Владимир Путинның саммит форматында дәүләт башлыклары белән ике яклы очрашулары бара. Ул Казан Кремленең губернатор сараенда эшли. Ил башлыгы Кытай Халык Республикасы рәисе, Һиндстан премьер-министры, Көньяк Африка Республикасы башлыгы, БРИКСның яңа үсеш банкы җитәкчесе белән аралашты. Владимир Путин кунакларга Татарстанны Россиянең тиз үсештә булган төбәге дип тәкъдим итте. Очрашуларда яңгыраган фикерләр. Гөлнас Сәйфетдинова материалында. Казан Кремлене эңгер-меңгер төшкән вакыт губернатор сарайына Сөембикә манарасы янәшәсенә Кытай Халык Республикасы рәисенең кортежы килеп туктый. Си Цзиньпиннең керү юлына кызыл келәмнәр җәелгән. Аны Владимир Путин шәхсән каршы ала. Очрашу урыны БРИКС символикасында бизәлгән. Кытай һәм Россия лидерларының очрашуы саммит кысаларында иң мөһим вакыйгаларның берсе. Я рад быть в Казани. Аннары сөйләшү өстәле янына узалар. Бу очрашуда Россия делегациясе составында республика рәисе Рөстәм Миңнеханов катнаша. Ил башлыгы кунакка Татарстанны тәкъдим итте. Республика җитәкчелеге эшчәнлегенә дә, биредә яшәүчеләрнең тырышлыгына да югары бәя бирде. Это очень самобытный, интересный, быстро развивающийся регион нашей страны. Регион этот может гордиться своими людьми, трудолюбивыми, талантливыми и своими темпами развития. Си Цзиньпин Татарстан башкаласы турында хәбәрдар булуын әйтте. Саммит БРИКС проводится в Казани. Я много узнал об этом городе. И
Я знаю, что этот саммит имеет большое значение. И мне стало известно, что 400 лет назад Великий чайный путь, который соединил наши страны, также проходил через Казань. И через этот путь китайский уишанский чай везли именно в Россию. Татарстанның Қытай провинциялары белән 8 килешү гамәлдә. Казанда Кытайның генераль консуллыгы эшли. Хайер компаниясе республикада 5 завод төзеде. Казанда 2000 Кытай студенты белем ала. Россия-Кытай мөнәсәбәтләре кысаларында бу хезмәттәшлекне ныгыту күздә тотыла. Ике ил арасында товар әйләнеше 4,5% арткан. Успешно реализуем совместные проекты в энергетике, промышленности, высоких технологиях, транспорте, в сельском хозяйстве и во многих других областях. Здесь, в Татарстане, построен и новый логистический центр, которому присвоено имя Дэн Сяопина, который этот центр используется для грузоперевозок между нашими странами. Владимир Путинның Хиндстан премьер-министры Нарендра Моди белән очрашуы җылы итеп исәнләшүдән башланды. Алар даими рәвештә телефоннан аралашып тора. Премьер әле июль аенда гына Мәскәүдә булып киткән иде. Бу килүе ярты елга икенчесе. Россия белән Хиндстан мөнәсәбәтләре өстенлекле булып санала һәм даими үсештә. Владимир Путин үз чыгышында очрашу урыны итеп сайланган Казан турында да сөйләде. Уважаемый господин премьер-министр, дорогие друзья, позвольте мне вас всех сердечно поприветствовать. В России, на этот раз в Казани. Это один из наших исторически замечательных городов в Поволжье. Нарендра Моди булай җылы каршы алганнары кунакчыллык һәм дуслык өчен рәхмәтен җиткерә. Казанга мөнәсәбәтенең үзгә булуын, шулай ук киләчәктә консуллык ачылачагы турында әйтте. Мне посчастливилось, что я приехал в Казань, в такой прекрасный город, для того, чтобы участвовать в саммите БРИКС. Индия имеет глубокие исторические связи с этим городом. И после того, как откроется генконсульство Индии, в этом городе наши отношения еще крепнут. Владимир Путин Казанда генераль консуллык ачу тәкъдимен хуплады. Ике ил арасында зур проектлар тормышка ашырыла. Закон чыгару органнары арасында элемтәләр ныгый, дәүләтләрнең тышкы эшләр министрлары да даими элемтәдә. В Казани мы должны принять целый ряд важных решений, направленных на дальнейшее совершенствование деятельности объединения и укрепление многопланового сотрудничества в его рамках. Владимир Путинның бүгенге очрашуларында бердән-бер хатын-кыз БРИКСның яңа үсеше банкы президенты Дилма Роусеф. Ул оешма берләшмәгә кергән дәүләтләрдә инфраструктура проектларын финанслау белән шөгыльләнә. Банк 2018 елдан 33 миллиард долларлык 100 проектны финанслый. Владимир Путин оешманың үсеш мөмкинлеге зур дип бәяли. Исәп-хисапны БРИКС илләренең үз валюталарында алып бару хәзерге геосәяси вазгыятьтә кулай булачак ди. Увеличение расчетов в местных валютах позволяет снизить оплату за обслуживание долга, повысить независимость финансовой стран-участниц БРИКС, ну и максимально снизить геополитические риски, избавить, насколько это возможно, в сегодняшнем мире развитие экономики от политики. Bastante elevado, mas não suficiente. Как вы уже отметили, мы действительно реализовали и направили финансирование довольно-таки масштабное на ряд проектов, однако все равно этого недостаточно в сравнении с нуждами стран глобального юга. Именно поэтому очень важно обеспечивать финансирование в национальных валютах. Владимир Путин Көньяк Африка Республикасы башлыгы Сирил Рамафоса белән дә очрашты. Ике арадагы сәүдә әйләнеше турында фикер алыштылар. Ел башыннан ул 3% арткан. Россия придает особое значение укреплению отношений со странами африканского континента. Вместе работаем над практической реализацией принятых по итогам Петербургского саммита Россия-Африка совместных документов, декларации и плана действий до 2026 года. Көньяк Африка Республикасы башлыгы Казандагы саммитның югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Россияны үзләре өчен мөһим хезмәттәш дип атыйлар. Мы рассмотрим вопросы, представляющие большую важность с точки зрения геополитики. Я говорю о всех событиях в мире, но также о вопросах, которые касаются торговли, мира, безопасности. Кунаклар белән очрашулар иртәгә дәвам итәчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін кеш Қозан ратушысында БРИКС саммит елдері жетекшілері үшін рәсми болмаған кешкі ош ұйыштырылды. Онда қатнашушыларны Владимир Путин қоршалды. Күн дамында олар білін чырашуларда күрушіге қорамастан шушынды кешкі ош БРИКС саммитінің рәсми үліші болып тұра. Россия бірлешменің 2024 жылғы рейсі шоңқыры Владимир Путин әр қонақны саммит хужасы боларақ сәлемледі. Қозанның ратушы бинасы мэрінің мәртебәлі қонақлар қобыл ете тұрған орыны. Ол ғасыр ярымылық 1854 жылда түсілген. Түрлі елларда мұнда дворяннар жиылған. Владимир Путиннің программасы кешкі ош білән тігәләнмей. Тонтанадан соң Мисыр президенті Әбдел Фаттах әс-Сиси білән ойрым шырашашақ. Бүгін Түркия президенті Режеп Тайып Эрдоган өзінің Қозанға иртәгә келешегін хабар етті. Ол, мен Владимир Путин шоқыру бойынша Татарстанға шершембі барам. Ол күнні лидерларының кеңейтілген сессиясында қатнашачақбыз. Біз БРИКС білән боғланышларын арттырырға тілейбіз. Қозандағы әлемтелер оңышлы болашағына шанам деген ол. Сентябрь башында Түркия ұйышмаға кірірге тілеп ғариза жіберген. БРИКС саммитінің программасы неден ғибарат? Ол 3 күнге есепленген. Бүгін делегация башлықлары рәсми болмаған түшкі ошта қатнаша иртәгә көмәкләп фотоға түшірге жиналар. Онан соң кіші составтағы һәм кеңейтілген отырышлары күтілі. Шулай тантаналы шырашулар, қонақларны қобыл өту кешелері узашақ. 24 октябрда БРИКС плюс форматында бірінші пленар отырыш ұйыштырыла. Ол тәмамлануға ішіліклі ертеңгі ош вақытында екінші отырыш болашақ. Саммит Владимир Путиннің матбуғат вәкиллері үшін емғоқлау конференциясы білән тәмамлана. Башқаланың хауа аланында бір түркім қонақларына дәулет советі рейсі қаршылай. Толырақ біздің күзетуде. Кички якта Татарстан җиренә Мавритания президенты Мөхәммәд Улд Шейх Әл-Газуани аяк басты. Ул Африка берлеге президенты да булып тора. Россиядә булганы бар инде. 2019 елда Сочида оештырылган Россия-Африка саммитында катнашкан. Әлеге саммитта Сербияны республиканың хөкүмәт рәисе урынбасары Александр Вулин тәкъдим итә. Үзе белән оборона, икътисад һәм халыкара икътисади хезмәттәшлек министрларын да алган. Татарстанга Шанхай хезмәттәшлеге оешмасы генераль сәркатибе Мин Джан килде, ул БРИКС вакыйгаларында катнашачак. Казанда бүгеннән Никарагуа республикасының тышкы эшләр министры Вальдрак Джейнски да эшләячәк. Аның белән инвестиция, сәүдә һәм халыкара хезмәттәшлек буенча президент киңәшчесенең дә булуы әлеге республиканың БРИКС илләре белән кайсы яклап хезмәттәшлекне арттырырга теләвен аңлата. Татарстанда Кубаның тышкы эшләр министры Родригес Парьялины да сәламләделәр. Ул БРИКСның партнер иле булырга теләү турындагы гариза юллаган дәүләтләрнең берсе. Казанда шулай ук Индонезияның тышкы эшләр министрын Сугионны каршылдылар. Хәрбиләрне кунак честь биреп сәламлый, рәсми затларга хөрмәтен учларын йөз тирәсенә күтәреп белдерде. Радио Гыймаев, Яңа гасыр каналы, Казан. Башкаладагы бу халыкара җыен барлык федераль масса күләм мәгълүмат чаралары өчен көн үзәк тема. Аны Казаннан торып 2000 артык каләмиясе яктырта. БРИКС саммиты вакыйгаларын безнең хәбәрчеләр дә көн дәвамында күзәтә һәм махсус чыгарылышларда сезнең игътибарга тәкъдим итә. Бүген Рания Абдрахманова форумның матбугат үзәгендә эшләде. Вакыйгага объективның икенче ягыннан караш. Алдагы материалда. Казанның тимир юл вокзалы, аэропортка илтә торган электричка журналистлар белән тула. Камера штативын тотып, матбугат үзәгенә юл алучылар арасында Мәскәү хәбәрчеләре дә бар. Мы снимаем небольшой репортаж. Без иртәнге тапшыру өчен БРИКС форумы турында репортаж төшерергә килдек. Татарстанга 3нче тапкыр килүем. Милли ризыклары белән сыйланып, шәһәр урамнары буйлап йөрергә яратам. Бабам татар булган, шуңа монда үземне кече тарихи ватаныма кайткан кебек хис итәм. Республика Татарстан. Менә Казан Эксподагы матбугат үзәге. 2000 журналист, оператор, фотограф, язучылар кайсы төшерелгән видеосын монтажлый, кайсы интервью ала, кайсы эфирга чыгарга әзерләнә. Һиндстаннан килгән журналистлар төркемендә 30 кеше. Бангкоктан Бини яңалыклар чыгарылышны әзерли. Безнең Россиягә беренче мәртәбә килүебез әле шәһәр белән танышырга өлгермәдем. Тик күргән кадәре буенча әйтә алам. Шәһәр матур, борынгы һәм заманча биналарыгыз искиткеч, күңелгә кереп кала торган урын. Combination of old world and new development, so it's a lovely place. Матбугат үзәгендә журналистлар бүтән яңалыкларны менә шушы экраннардан карый һәм иң кызыгы килгән кунакларны каршы алуның да турыдан-туры трансляцияләре шушында бара. Мисал өчен берничә минут элек кенә Кытай президенты Си Цзиньпиннең Казан аэропортына төшкәнен туры эфирда карадык.
Ариш Мөхәммәд Сығут Ғәрәбстаны тамашачысына бу хакта хәбәр итте инде. Әнисе рус, әтисе сирияле булганга, ике телдә аралаша. Казанга эш буенча еш килә икән. Казанга былтыр язын килгән идек. Ул елдан ел матурлана, республика үсештә, Татарстанның зур мөмкинлекләре турында гарәп телендә репортажлар эшлибез. Республиканың үсәр өчен омтылышы зур. Матбугат үзәгендә 59 илдән килгән журналистлар эшли. Казан искиткеч шәһәр. Сезнең бай мәдәниятегезне күреп һәм һава торышын тоеп өлгердек. Салкынча без мондыйга күнекмәгән. Безнең президент саммитта катнаша, шуңа чараның ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын аңлыйбыз. БРИКС саммиты ул зур җаваплылык һәм зур мәртәбә. Шуның өчен мин биргә килгәч тә үземне бер халыкара дәрәҗәдәге чарада катнашуымны сиздем һәм тойдым. Әлеге алай гына да түгел, мин журналистлар белән аралашырга да өлгердем. Мәсәлән, Беларусь, Кытай, Кыргызстан журналистлары вәкилләре белән сөйләштем, аралаштым. Кыргызстан журналистларын ашханәдә очраттык. Хәбәрчеләр өчен монда иртәнге, төшке һәм кичке ашлар оештырыла. Кыргызлар төрки кардәшләр булгач, уртак милли сыйларга игътибар иткән. Казан шәһәре аябай яхшы шәһәр икән, куыш шәһәр икән. Мәчетләре сонлы икән, Кремль бер ягында. Меймандос ел икәнсез. Мындай без конак тоскан меймандос. Эми Кудай берсе улуттук тамагыңыздар бар экен, ошолорду чак-чак борсо, ошолорду 5 бармак, ошолорду жейин деп атам. Эквадор журналистларының эш пишмакны беренче күрүе икән. Эквадор белән Россиянең ризыклары аерыла, чөнки без анда күбрәк диңгез ризыклары, балык ашыйбыз, ә монда кызыклы ашамлыклар күп. Әйтик, яшелчәләрдән пешерелә торган борщ, Казандагы кызык ризык ипи ишенә тыккан бәрәңге бик үзенчәлекле тоелды. Латин Америкасында андый юк. Мы успели попробовать чмаки, если я правильно произнесла. Вот, да, так что мы попробовали, очень вкусно. Журналистларга әле монда ким дигәндә 2 көн эшлисем. Димәк, атна буе Татарстан турында яңалыклар җир шары буйлап таралачак. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Хезмәттәшлекне җәелдерү өчен Татарстан вәкилләрен Эфиопиягә чакырдылар. Монда тәкъдимне БРИКС саммитында катнашучы делегатлар инвестициялар үсеше агентлыгында узган утырышта белдерде. Африка иленең тәҗрибәсе белән танышу өчен эшлекле сәфәр ел ахырында оештырылырга мөмкин. Киләчәктә хезмәттәшлек өчен бу башлангыч адым булачак Эфиопия вәкиле. Бирдә авыл хуҗалыгы тармагы үсештә файдалы казылмалар табыла. Үзләренә Татарстанда җитештерелүче медицина продукциясе кызыклы. Хезмәттәшлекне җәелдерү өчен нинди мөмкинлекләрне күз уңында тоталар? Татарстан Эфиопиягә нинди продукция тәкъдим итәргә әзер? Бу хакта Олия Сабирова. Я рад вас приветствовать на земле Татарстана. Утырыш залында 2 зур делегация Татарстан Эфиопия вәкилләрен сәламли. БРИКС составында олар ел башыннан Россия белән хезмәттәшлек күптән ныгып килә диләр. Хәзер исә Татарстан белән икътисади һәм инвестиция элемтәләрен җәелдерергә телиләр. Эфиопия һәм безнең республика арасында товар әйләнеше аз, нибары $100,000. Бу күрсәткечне ничек арттырырга? Очрашудагы төп мәсьәлә шул. Эфиопия с своей стороны готова привлекать инвестиции из Республики Татарстан. Эфиопия халык саны буенча Африкада 2нче урынны били, икътисады актив үсештә. Монда файдалы казылмалар табыла. Делегация әгъзалары сүзләренчә, хезмәттәшлекне җәелдерү өчен авыл хуҗалыгы өлкәсендә мөмкинлекләр зур. Аларда икътисадның 3тән 1 өлеше нәкъ менә әлеге тармакка туры килә. Нам известны ваши достижения в сельскохозяйственном, нефтеперерабатывающем секторах. Ваша специализация, особенно тяжелая индустрия, экономическое сотрудничество Эфиопии с Татарстаном будет интересно обеим сторонам. Делегатлар бездә җитештерелүче медицина продукциясе белән кызыксына. Татхим фарм препараты оешмасы үз товарларын Эфиопиягә тәкъдим итәргә әзер. Кунаклар логистика мәсьәләсендә кирәкле ярдәм күрсәтеләчәген ышандыра. Татарстан это будет наш важный партнер в ближайшем будущем. Вы уже посмотрели потенциал, огромный потенциал. Будем предлагать годные условия. Эфиопиянең тышкы эшләр дәүләт министры Татарстан делегациясен аларның тәҗрибәсе белән танышырга чакырды. Олег Коробченко әлеге тәкъдимне кабул итте. Аның сүзләренчә, Эфиопия белән хезмәттәшлек бөтен Африка базарына чыгу мөмкинлеге бирәчәк. Огромная возможность развить. Безнең предприятиелар өчен монда зур мөмкинлекләр күрәбез. Әйтик, анда электр энергиясы кыйммәт түгел, эшчеләр дә җәлеп итеп була. Эфиопия базарына кереп, җитештерүне җәелдереп, соңрак продукцияны бөтен Африкага да җибәрергә мөмкин. 2
якта киләчәктә элемтәдә булырга килештеләр. Эшлекле сәфәр белән Татарстан вәкилләре Эфиопиягә декабрьдә барырга планлаштыра. Олия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Дәүләт Советы бинасы янындагы Татарстанда эшләнгән дип аталган күргәзмәне Малайзиянең Россиядагы элчисе Чионг Лун Лаи карады. Аны Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин сәламләде. Күргәзмәне караганда элчигә Россиядагы бөтен поликарбонатның тулысынча Татарстанда җитештерелүе турында сөйләделәр. Шулай ук бездә каучукның 42%, шиналарның 60%, полиэтиленның 4/1 өлеше ясала. Бүгенге көндә Татарстан 79 инвестор һәм 123 сәүдә партнеры булган илләр белән хезмәттәшлек алып бара. Күргәзмәне карап хузурландым. Кунакчылыгыз өчен рәхмәт, диде Чионг Лунлай. Саммит көннәрендә аэропортка кадәр электричкада бару уңайлырак. Составлар Казан 1 тимер юл вокзалыннан 20 минут саен китә. Тәүлегенә 7000 пассажирны йөртү мөмкинлеге бар. Рейска теркәлү өчен аэропортка иртәрәк килергә киңәш итәләр, чөнки багажны тикшерү вакыты сузыла. Моннан тыш БРИКС вакытында авиарейсларның 3 сәгате үзгәрергә мөмкин. Бу сәгатькә шулар яңалыклар хезмәте БРИКС вакыйгаларын күзәтүне дәвам итә. Безнең махсус чыгарылышларны карап барыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Нужны деньги, а карточку заблокировали или с нее списывают деньги? Приходите в офис Центра Финанс и получите деньги наличными. Наличные деньги – это всегда надежно. Ждем в офисах Центра Финанс. Крысы атакуют! Ротобор. Мощный ответ. В доме спокойно. Грызунов больше нет. Ротобор. Истребитель крыс и мышей. Эффективное средство. А вот водитель грузовика, который увидел издалека знак, который сияет слегка, и яркие полосы у рюкзака, и маму, и Светку, машину-соседку, что остановилась у зебры разметки. И руку водитель поднял слегка, чтобы мама и Светка наверняка прошли по дороге и знаком кивка сказали «спасибо». Ну а пока возьмите за правило вы этот стих, пусть будет безопасный переход для двоих. Я понял, что готов к большему вместе с Exit VX. Флагманский внедорожник с 6 или 7-местным салоном на выбор, онлайн-сервисами и возможностью дистанционного управления функциями автомобиля через приложение. В Exit-центре РРТ с преимуществом до 600 тысяч рублей. Подробности 207 2080. А с промокодом еще дешевле. Только до конца октября успей обменять фишки на промокод со скидкой до 99% от стоимости всего заказа в приложении farmland.ru. Вот это я удачно в Farmland сходил. Яңа программасы белән бөтен татар халкын таң калдыручы Гүзәл Уразова Мәскәүдә. 16 ноябрь Измайлова концертлар залында. Бер көндә 2 концерт. 28 ноябрьдән 10 көн Уфада. 13 декабрьдән 10 көн Яршаллыда. Слышите? Это «Эхо Азии». Новая программа Казанского цирка, впервые аутентичные номера лучших цирковых фестивалей. Не пропустите с 19 октября. Доверьте ежедневные кулинарные хлопоты Кукмара, и приготовление еды превратится в настоящее удовольствие. Идеальное сочетание дизайна и функциональности. Кукмара обеспечит успех вашим кулинарным экспериментам. Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Киләсе тәүлектә республика төньяк циклон йогынтысында булачак. Хәзер тулырак. Даниэл Мастер күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерә. Октябрь аенда гына кухня гарнитурына заказ биргәндә юдыргыч, ә шкафка шалбар элгече бүләккә. Тулырак мәгълүматны Казандагы 2 167 166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Балташ, Биектау, Кукмарада болытлы, яңгырлар көтелә. Температура көндез 8-9, төнлә 6 градус жылы. Тәтеш, Кайбыш һәм Кама тамагында болытлы, явым-төшем фаразлана. Температура көндез 9-10, төнлә 6-7 градус жылы. Нурлат, Аксубай һәм Ширмешәндә болытлы, явым-төшем көтелә, көндез 9-10, төнлә 6-8 градус жылы. Түбән Кама, Әгерҗе һәм Актанышта болытлы, яңгырлы көн. Көндез +9-10, төнлә +6 градус.
Ознакай, Лениногорск һәм Баулыда болытлы, яңгыр явачак. Көндіз 8-10 градус, төнлә 6-7 градус салқын. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә болытлы һәм яңгырлы көн фаразлана. Зөядә көндез 9, төнлә 6 градус жылы. Болытлы, явым-төшем булачак. Болгарда көндез 10, төнлә 7 градус жылы. Болытлы булачак, яңгырлар көтелә. Алабугада температура көндез 10 градус, болытлы булачак, яңгыр явачак, төнлә 6 градус жылы. Казанда болытлы һәм яңгырлы була. Көндез 10, төнлә 7 градус жылы. Атмосфера басымы нормада, ул терекөмеш баганасының 750 мм тәшкил итәчәк. Җил көнбатыштан секундына 4 метр шамасы. Дамлылык 80%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Уңышлар сезгә.